кім әлі сен? Не майтардың, не қалдың бұ жиханда? Изю ертіп ташландың ма дауылларға, туфанға? Алтын хейкелләр қиярлық эшләрің бар мы жердә? Адымың, сүзең, солашың лайық ма асыл иргә? Гашык була белдеңме син дастан итеп сөйләрлек? Кемнәргә син шәфкать кылдың, җанын кыйдың кемнәрнең? Күтәрдеңме кылыч булгап кавмымны яуларга? Калдырдыңмы аяк изе кеше менмәс тауларда? Сүзләр әйтә, алдыңмы син иман итеп ятларлык? Ни калдырдың яңа буын яткар итеп сакларлык? Я, нишләдең? Җавабың бир. Көне сәгате килсә, Тәңре үзе күзгә карап шундый сораулар бирсә. Ни диярмен? Я, Ходаем, бу мин гынахлы кешең. Изләдем, таптым, юаттым. Шул булды яшәешем. Изләдем, таптым, югалттым. Яшәмәдем дә бугай. Шулай дип җавап тотармын һәм аңлар мине Ходай.